Сәлам, дуслар! Без инде Исемдә җисемем проектын дәвам итәбез. Мин бүген менә Апас районында бик үзенчәкле исемле авыл, Аю көйдергән. Хәзер менә мин Чирмешән авыл башлыгы Айрат Зиннатуллин. Айрат Зиннатуллин белән әзрәк сөйләшеп алырга кирәк. Авыл бүген ничек яши, нәрсә эшли, кайда бара. Чирмешән авыл җирлегенә ничә авыл керә? Чирмешән авыл җирлегенә өч авыл, Чирмешән, Багаш, Айкүлгән авыллары керә. Әйе. Барлыгы 426 хуҗалык исәптә тора, 748 кеше яши. Монда кешеләр нәрсә белән шөгыльләнә инде? Халык күпчелеге инде ул мал тота, терлек асрый, бакча белән, кырчылык белән шөгыльләнә. Терлек, терлек асрау, сыер асраучылар күп. Менә Айкүлгән авылында гына 86 баш сыер Исәптә тора. Ә бу авылдаймы? Әйе. А. 86 галәмәт асрар. Әле кешеләр кешеләрне карап күбрәк сыерлар була соң монда. Шулай килеп чыга. Йөздә йөздә 46 йортка 132 кеше монда. Әйе. Шуңа менә 86 баш сыер исәптә тора. А, монда бит тагын бозавы бар, аты бар дигәндәй. Көтү чыгамы соң монда? Көтү бар, әлбәттә, көтү чыга. Менә проект бит без исемендә җисеме дип аталаймы, Аю кидергән авылына багышларга булдык, әйме? Бу сезнең үзегезгә ничек теге Ощущение дип әйтимме соң, русча әйткәндә, әйме теге шуны аю кидергән дип әйтү дә кешегә әйтсәң дә кызык бит инде бу. Ул дип мин өлкәннәрдән, алардан ишетеп беләбез шул түгел бер. Инде бер аю ияләшкән дип баралар инде, ничәнче елларда булгандыр. Ул аюны теге умарталарын аптыратканнан соң туздырып ашап, шуннан соң бер аюны яндырганнар, кидергәннәр дигән бер риваять йөри инде, сүз йөри. Әйе. Өлкәннәр шулай дип сөйли. Хәзер бармы соң монда аюлар анда шундый хайваннар белән? Аның аюның дип безнең якта аю күргән теге бүреләре бар, кабаннары бар дигәндә аю дигән бер ишеткәнем юк яны. Бер аю шул бер генә аю булган инде ул ничек булсын. Шуннан бирле алар килмиләрдер инде. Куркан курканадыр инде. Безнең аюлар бар дип ишеткәнем юк минем. Менә Насыйх абый Гөлфия апа сез ничә ел яшисез инде бу авылда? Насыйх Шушы авылда тудыгызмы? Насыйх абыем шушы авылда туган. 46 елдан бирле яши. Янарга 76 яшь була. Булды. Булды инде 77-гә китте. Ну, сез шушы авылныкы инде. Әйе, әйе. Ә мин Чирмеш, күрше Чирмешән авыл кызы. Әйе. 72 елдан бирле аның белән кавыштык. 50 ел була бүген, быел. А, сезнең уже юбилей? Юбилей. 50 ел ничә нинди юбилей әле ул? Алтынмы әле? Алтын. А, золотая свадьба була инде, русча әйткәндә. Әйе. Ага. Алай булгач, бу авылның тарихына кузгал итеп китик инде теге. Кызык исем бит инде. Безнең бит инде проектына шундый исемдә җисеме дип атала, әйеме? Әйе, шул. Кызыклы авыл исемнәренә багышланган. Менә аю көйдергән бик теге үзенчәлекле. Үзенчәлекле, әйеме? Теге шаккатыргыч дип әйтсәң дә була, әйеме, исеме. Менә сән килеп чыккан соң бу? Менә абыең сөйләп бирсә тарихын. Аны инде мин историк түгел, аны шул безнең әткәй бик Кешеләр белән аралашып, аннары соң шундый урыннарда эшләп дигән шикелле, башлар бик яхшы эшлидер иде. Ул сөйләп калдырулар буенча инде без инде яшь. Ае кидергән ул төп нигезе монда булмаган. Менә моннан бер километр хәзер Ай Кидергән елгасы гына дип әйтеп йөрибез. Шул елга буена урнашкан булган. Ул вакытларда ничек әле җирләр эшкәртеп килеп урнашканнар инде дә, әһә, шунда яшәгәннәр. Вот унда яшәгән чагында Ай Кидергән анда Мәмәт бабай исемле кеше булган, аның карчыгы Гөлнурмы? Гөлнар. Гөлнармы булган. Болар инде шул утыр урнашканнар анда, марта күп тотканнар. Вот аю килеп, монда нападать итә торган булган. Ә, умарталарын, балларын ала торган булган. Балларын алырга. Вот марта инде умарталарны шул ваткалап, балларын ашап китә торган булган. Инде шуннан нишләргә дә юк, хәзер халык белә шул Мәмәт бабай Карчык белән сөйләшәләр дә нишләргә? Ә карчыгы тегенең чая була, туктау да бер ни корабыз хәзер монарга. Шундый ясыйбыз нәрсә. Капкан була инде. Ага. Саламны, коры саламны яхшы иттереп, зур иттереп көчкә иеп куялар инде, имеш инде. Менә шулай булган, мин карап тормаган, шулай диләр инде. Ага, шулай калган ул. Калган мартаяларын алганнардыр инде аның. Марталарын, калган марталарын алганнар аннан. Әһә, марталарны каядыр куйганнар ахры. И буш умартаны берне генә калдырып, аның эченә кырыйларын баллар белә сылаганнар. Ә. И анарга керергә хут калдырганнар. Аю, аюга керергә. Аюга керергә. Әйе. Әһә, хәзер шулай коры салам белә бишиеп куйганнар, халыклар белә сөйләшеп, ну, Күзәткәннәр, аю килгәч, кереп китә тегендә. Әйе. Ага, и буның кергән, күрәсең аны, Яхшы иттереп томалаганнар инде. Томалап куялар да, кыры саламга ут төртеп җибәрәләр. Аю инде кереп тегендә умартаны весь бал исләренә килеп керә ул анда, бал исе бит. Һаман кереп ашап йөргән. Вот аннары ут төртәләр, ут төрткәннән соң аю кая бара? Все, яна башлый. И аю шуннан чыгып кача, акырып чыгып кача. Ә, качамыни әле ул? Кача, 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 үлми. Вот. Кия җана и чаба ул. И шуннан соң инде бу Айгирген авылына аюлар килми башлый. Аннары инде менә аю кидергән, аның өчен түгел инде ул. Аюлардан котылалар ә бит. Тегендә су анда бер генә елга төшә. Ага. Монда су, су чыганаклары күп бу урында. Кизләүләр, чишмәләр. Кизләүләр, чишмәләр бик күп монда. И монда күчеп утыра инде халык. Вот ул кайсы елларда буладыр инде. Бу Монда әйбәтрәк була инде яшәргә аларга. Әйбәтрәк тегеннән чокыр төшә, моннан чокыр килә, Чувашиянең бөтен чокырлары. Ага. Чокырлары бит агып килә моннан китә. Чишмә монда, анда, тегендә кизләү, тегендә кизләү, тегендә кизләү. Вот шулай иттереп ае кидергән шушында яши башлый. Бу авыл бик зур булган. Аны Айрат та белмидер. Монда 518 ме 500, ну, 520-ләр. 500 хуҗалык булган. Халык яши. Ә, халык, әйе. Халык, юк, хуҗалык. Хуҗалык яши. Хуҗалык монда кеше генә түгел, хуҗалык. 18 елларда, по-моему, бик көчле пожар була. Бу авылда. Әйе. Мәчет шушында була, мәчете була. Бу урында инде. Ага. И шул көчле пожар вакытында болай килеп чыга пожарның ние чыганагы. Бик каты Кәрим бабай дигән кеше була. Бик көчле стойлер була. Ул үзенең шул заманда ук инде кечерәк кенә өен итеп кешеләргә тәрәзә рамнары, анысын-монысыннарны ясый торган була. Ну, тәмәкене тарта, җәмәгатенә сиздерми. Ага, хәзер бу шул, анда бит инде стружкасы ние, шунда тәмәкесен кабыза, тарта башлый. Бер заман хатыны килә, чакыруга нәрсә, каядыр баругамы, ага. И Кәрим бабай тәмәкесен тота да инде, Яшереп куя шунда. Э. И все, онытып җибәрә, чыгып китәләр, бер заман китә пожар. Җыл кыры була. Шуннан җану китә. И шуннан ай күдергән җана ул, бик каты җана, где-то мәчет кала, и тагы бер чатлыкта микән урап кала. 500 ничә җырттан. 500 ничә җырттан. И шуннан соң җыртны салалганнары бераз кала, саламлаганнары күчәләр. Томский якларына, Красноярский якларына ниләргә. Ярар, инде аннары 21 елга ачлык килә. 21 елны ачлыкта ай кидергәннәр тоже әлеге дә баягы күбесе китә авылдан шул якларга. Весь. Ничек ул якка аларны тартасың? Донбасска да китә, Украинага да китә. Кая кемнең нәрсә танышы булган, булгандыр, шулай берсе җанга берсе китә. Аннары соң инде 41 елгы сугыш башлана. Сугыштан соң ай кидергәннәр әле анда да шактый була. Аннан Чуашия, Канашка күп китәләр. Анда жарты Монда якын булгачтан. Ага. Ат аннары Канаштан инде. Все, авыл сугышлар бетә, ярый тергәкләнә, ага, тора. Әнә бер кайсы елларны ул? Авыл бер кубып алды да Верхний Сунга күчте күп семьялар. Менә хәзер инде син әйтеп бетер, ничәнче елны эшли башладың, ничә ел эшләдең, күпме хуҗалык ие син эшләгән чагында? Мин эшләгәндә, мин авыл советында, авыл советына эшкә кердем 72 нче елда. Насыйх. 71-дә эшли башладым мин, мин 72-дә Насыйх белән кавыштык. Башта счетовод-кассир булып эшләдем, аннары 79 нчы елдан 2006 елга кадәр авыл советы секретаре булдым. Мин эшли башлаган вакытта аю кидергәндә 83 хуҗалык иде. Э. 217 кеше исәпләнәдер ие. Инде мин 2006 елга пенсиягә киттем. Ул вакытта 45 хуҗалыкка калды. Яшьләр китте бит. Э. Олылар үлә инде, теге дөньяга китәләр. Шулай итеп 45 хуҗалыкка калды. 83 кеше исәпләнәдер. Хәзер тагы да кимеде инде. Менә шул Аю Кидергән. Аю Кидергәннең әле урыслар урамнары бар ие, ансын әйт син. Аю Кидергәндә тагы мин белгәндә дә урамнар чокырның теге җагында бик ике хуҗалык ие. Ие. Мин белгәндә, минем белән уйнап үскән малайлар белән берсе китте, бер хуҗалык Подберезьега китте. Малоподберезье. Эй, беләм я. Бер хуҗалыкның малайлары шунда кайсы кая китте, әниләре, әтиләре үлеп монда җирләделәр инде. Ә анда әйтәм бит, безнең авыл бик зур булган, бик тыгыз утырган булган. Аны инде җәй көне булса мин сезгә каян кая барганнарын, Багышның тамагына хәтле барып җиткән безнең авыл. Ар жакта. Ә хәзер анда единственный ар жакта калды ике хуҗалык. Анда кара-каршы урам барган. Аннары теге баштан өстәге урамның анда сплошь ике, өч урам. Күп инде. Бик зур булган. Зур булган. Төпсез күле бар Аю Кидергәннең. Әнә моннан аска төшеп киткәч, Төпсез күл дип атыйбыз инде. Бик тирән что ли ул? Анда ничә сал белән кереп инде ничә ат дилбегәсе, 12 дилбегә җибәреп карадылар, төбенә гир бәйләп. Ул анда, может, нигәдер инде төбенә төшеп җитмәде инде, короче. Э, шулаймыни? 12 дилбегә бит ул. 12 Ат дилбегә, дилбегәсе. ат Ул ничә метр дилбегәсе. була инде ул? 70 метр була инде ул. Була, була, артыгы белә. 12 дилбегә Тик шуның алар өчен берсе төпсез берсе күл дигәннәр төпсез инде күл аны. дигәннәр аны. Ну, хәзер кечерәйде инде, торф үсә анда. Менә Илфат Гәрәев 25 мал тотасызмы әле сез? Ага, сыерлар, сыерлар. Сыерлар белән асралмас. Э, сез кайчаннан башладыгыз бу эшне? Бер ун елдан инде, әүвәл үгезләр иде минем основном. Э. Анда хәзер инде сөт. Ит белән шөгыльләндерегез баштарак. Ә, итләр белән. Ә, сөт белән файдалыракмы? Сөтне урнаштырырга рәхәтрәк. Э. Килеп, килеп алып китәләр акчасын. Ә, килеп алып китәләр, әйме? Һа, китәләр бит инде сөтне. Бәясе булмаса, жарый хат барыбер 15 көнгә, 15 көн биреп баралар бит инде. Э. Итне арт ботына белән дә 20 кыш сорап тор. Ал бутын уртырып. Ал бутын алмыйлар бит үзен. Асрауга кайталым мин үземә бераз. Ничә литр сөт үтәсең инде бер көнгә дип әйтик инде бер сум. Мин средний бер 250 300 гә якын инде минем инде стабиль. Шулай була димме? Шулай бара инде стабиль. Мин круглый год бозаулап баралар шулай икән. Сез көн саен савайтасыз шул итне? Сөтне көн саен хәзер кыш көне көнгә бер киләләр инде, җәй көне көн саен инде. Әй, җәй көне ярап бит инде. Ашый ул. Ә сезнең көтүлек бармы? Көтүлеккә чыгармы? Общий көтү. Һә, общий көтү дә. Авыл көтүләр. Без авылда бит инде да күп асрыйлар. 80 башлап безнең авылда. Әй, шулай дигәннәр, шулай. 80 башлап. Шул минем кебек 25 кайсында, 10 кайсында 8 дигән кебек. Болай авыр түгелме соң маллар тоту, бөтен иртән итеп торасыздыр инде, төнлә ятасыздыр инде. Менә син ничәдә торасың? 5тә торып кайтасың шки. 8дә кайтасың. Безнең инде 2 сәгать, 3 сәгать өйдә белән эшлибез дә кереп ятып торасың. Тагын 2 сәгать эшлисең дә кереп ятып торасың. Шул инде, кая эшләмәсәң дә китереп бирәләр. Менә бу аю көйдергән дип аталаймы авылыгызаймы? Сезнең ничек менә үзегезгә теге үзенчәлек исем бит инде. Ә, бая инде шулай. Та йөз җиргә барасың да, йөз вопрос бирәләр инде. Тоже кызык инде кешеләргә. Кызык инде, әллә гаринный, гаринный медведь диләр. Укыган төштә сорыйлар, әллә нәрсәләр сорап торалар, сөйлиләр инде, кызык бит. Әйе. Марта инде мин үзем дә мартада бар, 50-60 баш. Ә, шулаймыни әле? Монда угаймы? Үзегез дә хуҗалыкта инде. Мин мартада бар, җәйкән марта базары башта. Ансы аз любим занятий. Ансы для души инде. Ансы для души. На бакча чыгып бер утырып торсаң да. Әйе. Ансы мин бакча, бакча, бакчасаң да иркен.